Barıгызга да сәлам, минем исемем Булат, мин Казан татары. Herkese selamlar, benim adım Lenur ve ben Kırım Tatarım. Бүген без Кырым татар һәм Казан татар телләрендәге гаилә әгъзалары атамаларын чагыштырачакбыз. Ana, Ана яисә әни, baba, ата яисә әти, tata, апа, ağa, абый, oğlan kardeş, эне, kız kardeş, сеңел, bita, әби, kart baba, бабай, ala ya da size, туган апа, dayı ya da emce, абый яисә абзый, dudu ya da yenge, җиңги, enişte, җизни яисә җизнәй, eki doğmuş tata, ике туган апа, eki doğmuş ağa, ике туган абый, baldız, балдыз, kayın, кайын ага яисә кайын әне, kelin, килен, Kiev. кияү. Рәхмәт караганыгыз өчен, күрешкәнчә. Çok sağ olunuz dostlar. Görüşkence.